Сәлем электрон китабы авторы Илдар Языкбаев Оренбур педагогия университетінің рус-инглиз бүлігін тамамлагач, дәүләт мәктәбендә оннан дәүләтнеке булмаган. Уку йортында берничә ел укыта. Рус мөхитендә үскән егет иң элек татар телен үзләштерә, соңарак башкаларга ярдәм итү теләге аны китап язарга этәрә. Шулай итеп, яшь мөгаллим үзен китап авторы буларак сынап карарга була. Бу китап татар телен белмәгән кешеләр өчен. İngiliz tili укытучысы буларак чит телләр өйрәтү методикасын яхшы беләм. Шуңа ул методикага таянып уку әсбабын язган идем. Lingva исемле үз мәктәбен ачып җибәрә. Иң элек инглиз, аннан татар теле төркеме ачыла. Мондый мәктәпне ачу яшь мөгаллимнең күптәнге хыялы була. Ләкин кыенлыклар да җитәрлек. Беренчедән арендага түләү, икенчедән дәреслекләрдә күп чыгым сорый. Максатына ирешү өчен ул иң элек акча эшләргә уйлый. Шуннан соң акча топлап үз мәктәбен ачуга ирешә. Ләкин пандемия вакытында укуларны туктатырга туры килә. Ул вакытта яшьләрдә ниндидер дәрт булды. Илдар беренче китабын үзе язса, икенчесен алар хатыны Ләлә белән бергә төзиләр. Ләлә шәһәрнең татар телен һәм әдәбиятын тирәнтен өйрәнүче 38-нчы санлы мәктәбендә туган тел укыта. Бу уку елыннан алар икесе дә әлеге мәктәптә эшлиләр. Мөгаллимә Татарстан һәм Оренбур өлкәсе мәгариф министрлыкларының күп санлы мактау кагазлары, бүләкләр иясе. Бу китап укытучы хезмәтендә ярдәмче. Мен практик буларак инде бу китап минем өчен бик уңышлы, җиңел, балалар белән эшләргә уңайлы әсбап булды. Чөнки менә бу материалны үзең эшләгәч, үзем аша үткәреп, иптәшем белән инде шуңа мен бу китапны инде балаларга карточка итеп тә бирәм. Беренче китапны язуга 7 ел кирәк булса, икенчесе күмәк хезмәт. Шуңа да тизрәк тәмамлана. Языкбаевлар бер-берсенең эш тәҗрибәсеннән чыгып, дәреслекне баеталар. Икенче бүлеген тәмамлагач, анда әзрәк кыенрак, зур класслар өчен дип әйтсәк тә була инде. Күбесенчә шушы әсбаптан алынган материалны бирәм. Программадан да калышырга кирәкми бит инде, анысын да өлгерәбез. Кызлары Эвелина 2нче сыйныф укучысы. Кечкенәдән рус, татар, инглиз телләрендә сөйләшә. Татар теле укытмасалар да, татар кышыгы конкурсында катнаша алдым. Эвелинның мавыгылары да төрле. Телләрне өйрәнә, бию белән шөгыльләнә, балчыктан төрле әйберләр ясый, шигырьләр сөйли. Сышлары үргәш, тарап, сигерде төште сугал. Шунда да китте. Тәмам юк. Күздәм шунда ул. Инде мин әкрен генә килдем дә кирдем басмага. Җанын аткан ахыра, калган торага басмадан. Хуҗабика Оренбур белән Казакстан чигендәге Озерки дигән татар авылында үскән. Татар халык ашларын, эшпишмак, бәлеш әзерләүне ул кичкенәдән күреп үсә. Хәзер инде бу ашамлыклар белән ул үз гаиләсен сыйлый. Ә инде фамилияның мәгънәсенә килгәндә, Языкбаев фамилиясе дә безне күп телләрне белергә өнди, дип шаяра милләттәшебез. Телгә байлар дип инде. Чөнки без үзебез һәр вакыт әйтәбез, Илдар инглиз теле укыта, мин татар теле укытам. Балабыз инглиз телендә, татар телендә белергә тиеш инде. Китап нашр итү күп чыгымнар таләп итә. Шуңа ул әле дә электрон вариантта кала. Әлегә бу китаплар белән Языкбаевларның укучылары гына файдалана ала. Оренбурдан Фирүзә Абсалямова, татарлар.